Сәхнәнең көчен бала вакытта ук татый ул. Сәхнәдән әйтелгән сүзнең көчен кечкенәдән абайлап ала. Әнә бер төркем баланы мунча ләүкәсенә утырткан да концерт бирә Гөлзада. Бер-ике тиенгә билет алып керәсе икән бу концертка. Билет саткан акчасын кая куя икән бу кыз дисезме? Ә ул болай итә. Каләм, дәфтәр ише нәрсәләр сатып алып, тамашачысына тарата. Әмма бер заман бу хәлләрне әтисе белеп ала. Белеп ала да бу эшне тыя. Әмма җырны тыеп буламыни? Тамашачылары белән болыннарга чыгып китә Гөлзада. Билетлылар гына түгел, билетсызлар да иярә аңа. Нинди генә вакыйга булмасын, нинди генә авыр хәлдә калмасын, кечкенәдән чыгу юлын таба белә торган була ул. Гыйлем башлана гаиләдән, әти, әнидән. Әти, әни, э, әти уңган кеше. Ой, уңган кеше, андый кеше юк. Тирә-юньдә әти шикелле кеше юк. Бит, беренчедән, аның бөтен инструментлары бар иде. Ул вакытта бит инструментлар юк иде. Инструментлар бит ул э, теге кибетләрдә юк. Әти үз куллары белән ясый иде бөтен инструментларны, өтергеләрне, бу отверткаларын да, э, чүкечләре әллә ничә, аның чүкеч. Һәм авыл кешеләре бөтенесе әтидән алып торалар иде. Ул чана да ясый, ул э, ат дугаларын, э, ул таш кыя, таш кыя теге зиратларда кешеләрнең каберләренә куер өчен гарәпчә яза әти. Гарәпчәне дә белә, латинчаны да белә. Әни дә латинча язадыр хатны. Аннан соң аның күн итек тегә, тире или. Шул иләгән тиредән күн итек телә, тегә. Безнең мич нидә, теге чормада калыплар, аяк киеменең калыплары. Бик күп калыплар, төрле-төрле размерлар. Әле хәзер дә алар исән. Күрәсең, ул балаларга да теккән, балалар өчен дә теккән. Менә шулар, аның аннан соң кешеләрне дәвалый. Ул үләннәр җыядыр, үләннәрне беләдер. Без аннан үләннәрне өйрәнеп калдык әтидән. Ул кешеләрнең ашказаны авыртса, берәр җире авыртса, әтигә киләләр. Әти ниндидер бер үлән нитеп бирә, менә шушыны эчәсең дип, аңа төйнәп бирә. Шулай иттереп, аннары теше сызласа, тешне алдырырга кирәк булса, мондый саплы, озын шундый келәшчә, шул келәшчә белән безгә безне кулларыннан тегенең аякларыннан тоттыра. Шулай иттереп, шуның белән шул итеп кенә әти тешне сыдырып аладыр. Аннары кешенең аягы, кулы сынса, ой, машалла, ул аны утырта, ул аны бәйләп, нитеп, төзәтеп, нитеп куя. Әти, әлбәттә, бик уңган кеше булган. Ул каян өйрәнгән? Искиткеч, ул менә нәрсә эшләсә дә, курыкмыйча алынадыр. Я. Аннары без өй төзедек. Миңа ул вакытта 8 яшь булган икән. Өйне авылда теге нидән, нәрсәле, опилкадан төзедек, опилка тактадан, уртасына шул опилканы салып. Безне һәммәбезне бастырып куйды, менә шулай иттереп, тукмак тоттырып. Һәм без төйибез опилканы, безнең өскә салып тора, кырыйдан инде салып тора үзе. Менә шуны төйибез һәм әйтә, әгәр дә менә моннан салкын чыкса, Кыш көне. Менә сине менә моннан өстән яңадан кертәм дә, син шуны төясең. Шуңа күрә без шундый тырышып төябез. Өй салдык бергә. Авыл кешеләре әйтәләр, ничек бу өй белән яшәрсез, тактадан кем өй сала дип, бөтен кеше көләдер. Ә ул сугышта күреп кайткан. Сугышта шундый өйләрне күргән. Әниемнең исеме Хәтирә. Әни бик ак. Теге Балтач ягыннан әнием, Сосна авылыннан. Ул э, теге ак як. Болгарлар күчкәннәр инде Арча якларына теге заманда э, Болгарны яулап алгач, алар күчкәннәр балтачлар, алар балтачлар Арчаларга караганда да алар ак, ак як, чиста, э, уңган. Әни, әнинең яулыгы бер генә иде. Ак яулык. Ул аны кичтән юып, сабын белән мич буена менә болай элеп куядыр я. Иртә белән инде ул кипкән, иртә белән ул аны алып бәйлидер я. Әнинең алъяпкычы икәү иде. Бер алъяпкыч белән киеп ул эш эшли, ә икенче алъяпкычны берәрсе килсә, кеше килсә, шундук алъяпкычны алыштырып куядыр. Бәйрәмнәрдә дә алъяпкычсыз әнинең йөргәнен хәтерләмим ул. Һәрвакыт Ул теге атрибутика, ул ни булырга тиешле әйбер. Менә э, шундый әнинең күңеле бик йомшак, бик йомшак күңелле. Һәм ул сөйләшмәде дә, бик күп сөйләшмәде дә. Э, э, шулай аркадан сөя иде, баштан сыпыра иде әни. Әни белән сөйләшәдер әни аркылы гына әти белән. Әни дипломат, дипломант инде шуның әни аркылы әти белән сөйләшәбез. Әти белән турыдан-туры сөйләшү булмады. Шуңа күрә менә без бөтен тормышның бөтен теге нечкәлекләрен тоеп үстек. Сигез бала, дүрт кыз, дүрт малай. Ул дүрт малайның кулыннан тальян, мандолина, баян төшми. Ул дүрт малай агач, тимер эшендә оста була. Чөнки әтиләре бар белгәнен балаларына өйрәтеп калдырырга тырышкан. Кызларына тегү машинасында тегәргә дә әтиләре өйрәтә. Гөлзадага бу осталыгы гомере буе кирәк булып чыга. Костюмнарны теләгәнчә үзе тегә. Ике сугыш үтеп кайткан Гомәр абый дөнья күргән, киң фикерли торган кеше була. Колхоз рәисе итеп куюлары юкка гына түгел. Әмма бу әле синең һәр адымыңны тикшереп торалар дигән сүз дә. Беренче тапкыр аны 9 майда халыкка салют күрсәтәм дигәндә сарык абзарына ут капкач алып китәләр. Икенчесендә миңа сукты дип берәү шикаять язгач. Сугуның җитди сәбәбе була. Сугыштан соң таралып яткан колхозны бер йодрыкка төйнәү җиңел түгел. Бай яши дип көнләшүчеләре дә табыла. Без теге әйбәт яшәдек. Ни өчен әйбәт яшәдек? Ач булмадык әти булганда. Чөнки бөтенебез эшләдек. Ул безне команда бирә, без бөтенебез эшләп куябыз. Ә, э, әти киткәч, без ачлыкны күрдек. Шуңа күрә мин ипинең кадерен беләм. Ипи минем өчен миңа бер нәрсә кирәкми. Миңа рестораннар да кирәкми, миңа тәмле ризыклар да кирәкми. Миңа ипи булса, ипи, чәй Мин беләм, мин исән, мин яшим. Ә ул вакытта әтине икенче тапкыр алып киткәч, шундый хәл булды. Тикшерәләр, өйне тикшерәләр, бөтен өйнең идән асларына кадәр төшеп тикшерделәр һәм э, кая синең акчаң? Кешеләр әйтәдер, бай бай яшиләр имеш. Кая бай инде? Ачлы-туклы инде. Менә бер тәлин табакка менә шулай әти, әни пешерәдер и, теге ботка. Шуннан шул табакта уртасына әз генә май салып куя. Шуннан без инде сыер бар, әлбәттә, сыер бар. Шуннан кырыеннан шулай иттереп кашык белән алып-алып бер табактан шулай ашыйбыз. Э, ә кеше уйлый, без Безнең тамагыбыз тук дип. Без дә ач идек. Шул вакытны бер дә исемнән чыкмый, әтине алып киткәч, тикшерделәр, бөтен җирне тикшерделәр. Ишекне бер вакыт әтидән сорыйлар икән. Мин мин хәтерлим ул моментны. Әтидән сорыйлар, кая акчаң? Әти әйтә, менә ишектә минем акча. Әнә, ишекне ачам, ябам. Ишекне ачкан саен, япкан саен минем акча шунда ишектә. Ишек минем акча суга дип әйтә икән әти. Әти бит менә башка нәрсәне күздә тотып әйткән. Ә, э, бу ишекне ачкан саен, япкан саен эшкә барабыз, эшлибез бит инде. Эшлибез. Шуннан болар теге дураклар ишектәге анда теге ни белән дермантин белән нителгән иде, э, тышланган иде. Шуны кискәннәрен хәтерлим. Ярып-ярып Ике яктан шуны ярып кисеп бетерделәр. Акча эзлиләр, имеш. Э, шуңа күрә менә бала чактагы хатирәләр, алар гомерлек, гомерлек. Менә ипи. Әбием колхозга ипи пешерәдер. Апаларым, абыйларым мәктәптән җигерешеп кайтып киләләр дә э, ипи эзләтәләр миннән. Ипинең исе мин менә бер 2-3 километр ераклыкта ипи заводы булса, мин аны сизәм. Мин эзлим бөтен җирдән, арыш араларыннан, анда Кайда нәрсә араларыннан, бөтен нәрсә идән асларына да төшеп китеп эзлим. Чөнки әни яшереп китәдер ипине, киртекләп китеп. Шуннан таба алмас, таба алсам бирәм инде боларга. Кисеп инде тагын киртекләп куям. Ә таба алмасам, әбигә җибәрәләр. Бар әбигә, ә мин бала карыйм өйдә. Мин бар, бала караучы. Мин әле укырга кермәгән. Әбигә барам, әби, Бәбәй җылый. Ипи бир, зинһар өчен ипи бир инде. Бер генә сынык ипи бир. Ә, әбинең ипие мондый кара, кара арышыннан менә шундый биек иде ипи. Шуннан күкрәгенә әби аңлый инде. Күкрәгенә итеп миңа кисеп бирә. Юка гына иттереп шулай. Шул ипине болай итеп тотам да, алып кайтып бирәм. Тегеләр шалт алалар да сызалар. Миңа бер тамчысы да юк. Аннары икенче көнне тагын шулай көн саен. Мин әйтәм, миңа бирмисез, бармыйм. Юк, бирәбез. Бу юлы сиңа бирәбез, бар. Әби тегеләргә бирми. Үзегез барыгыз. Юк, әби сиңа бирә. Чөнки мин бәби карыйм. Бәбигә дип алам бит. Ипигә ипине имезлеккә салып, чәйнәп, баланың ими авызына каптырабыз бит инде. Шуннан тагын барам, тагын алам, тагын болар минем алып. Менә шулай иттереп, бер тамчысын да капмыйм. Барам. Теге э, гомер буе шулай булдым. Ышандым кешеләргә. Гомер буе ышандым. Алдасалар да, алдадылар. Әмма э, бик күп алдадылар. Әмма ләкин рәнҗемим ул алдаган кешеләргә дә. Э, Әмма менә ышанмыйча, кешеләргә ышанмыйча, бу дөньяда э, кешедән шикләнеп яшәргә мин яши алмыйм. Чөнки мин бик ихлас кеше. Гөлзада Сафиуллина сәхнәгә бер вакытта да гади генә костюм киеп чыкмас. Һәр эшендә мәгънә бар аның. Татарның чигүле бизәкләренең һәркайсының үз урыны, үз мәгънәсе булган кебек. Үзе дә кечкенәдән чигү чигеп үскән кыз бит ул. Без чигү чигеп, бөтен теге кияүгә чыгарга теләгән э, апалар чигү чигәләр иде, кияүгә чыгарга әзерләнәләр иде. Бөтен кызлар инде ул бирнә әзерлиләр иде. Без дә аларга булыштык инде, без дә әзерләдек инде аны. Ул теге караватка җәя торган җәймәләр, өстәлгә җәя торган җәймәләр, ул аяк чолгауларына кадәр, ул э, теге тәһарәт чүпрәкләре, э, кул сөртә торганы аерым, бит сөртә торганы аерым, ул э, кайнатага бирә торган сөлге аерым, чигүле сөлгеләр, алар бөтенесе теге тәрәзә Кашыгалары менә э, мич буена куя торган, элә торган менә шундый кашыгалар. Алар да чигүле иде бөтенесе. Без аларны чиктек бөтенесен. Менә бүген дә мин рәхәтләнеп чигә алам. Авылымда, э, авылымда менә шулай буеннан буена элдем чигүле. Шундый буеннан өйнең бер бүлмәнең шулай кухняның менә шулай итеп буеннан буена аппак очларына челтәрләр элеп һәм шулай иттереп чигү белән шундый матур чигүле. Ә, сеңлем әйтә, ак монда бармый апай. Мин әйтәм, акка инде чиктек бөтенесен. Аннары куйгач, мин әйтәм, ярар, син миңа булышма, мин үзем. Шулай итеп язып, нитеп куйгач, аннары әйтә, ой, матур булды, син моны каян беләсең? Соң мин әйтәм, бала чактан, бала чактан. Менә шуларны шул уйлап карасагыз, менә чолгау, аяк чолгавы. Аяк чолгавы э, э, ул җегетенә инде э, кияүгә чыгасы кешесенә аяк чолгавы, аның кайнатасына аяк чолгавы, ниләренә каен сеңелләренә, каен энеләренә ул кул яулыклары, түбәтәйләр, калфаклар, менә шулар, шуларны без бөтенесен чиктек, бөтенесен без әзерләдек. Кайсы милләттә бар аяк чолгавының чигелгән аяк чолгавы? Бер милләттә дә ул юк. Бер кемдә дә юк ул. Һәм беркайчан булмаган ул. Ә бездә бар. Безнең татарда бар. Ничек мин үз милләтемне хөрмәт итмим ди. Ничек мин үз кем икәнемне белмим ди. Шундый дәүләтләр, бөек дәүләтләр төзгән милләт. Ничек мин үземнең кем икәнемне белмим ди. Үзен белә башлаганнан бирле җырлап йөргән Гөлзаданың әтисе кызының җырчы булуына каршы чыга. Мин аны хәзер аңлыйм, ди Гөлзада ханым. Әмма ул чакта, ул чакта ул җырлаудан барыбер туктамый. Җырлыйм клубта, мәктәп концертларында катнашам. Клубта инде концертлар бара. Укытучым Халида апа, мин әйтәм, Халида апа, әти җырларга кушмый. Син бар, аны сөйләштереп тор, ә мин шуларда барып клубта җырлап киләм. Әти белми. Халида апа сөйләштереп тора әтине, мин барып шундук нитеп киләм. Аннан соң э, э, рөхсәт булмады җырларга. Качып кына күрше авылга совхоз иде ул вакытта, совхозның үзәгенә концертлар куерга барабыз. Смотр дип аталадыр ул вакытта. Смотрларга барабыз. Миңа миңа барырга кирәк, чөнки мин арада ни, шәп, авылда бүтән кеше юк инде. Гармунчылар бар, ә җыр буенча инде мин. Шуннан соң кыш көне чанага мине нитәләр дә, утырталар да чанага. Анда тулуплар. Әти ат белән йөри. Әти каршыга килә икән. Шул исемдә калган. Болар, Гөлзада, ят. Яттым, өстемә тулупны яптылар да, минем өстемә утырдылар. Әти килә икән, карый боларга. Ә, сәлам, Гомәр абый, сәлам. Кая барасыз? Ә, без смотрга киттек. Ә мин юк, мин юк, әти күрә, мин юк. Әти кайта өйгә. Карый инде, мин юк. Кая, Гөлзада кая? Ә ул ниләр белән теге балалар белән каядыр нәрсәдер эшләп йөри шунда дип шайтып әни нәрсә булса да нитә инде. Шуннан соң, ә без смотрдан кич белән генә кайтабыз, төнлә бөтен ишекләр ябык, әти белә инде. Мин, минем хәйләне. Тәрәзәләр ябык бөтенесе. Ишек, ишекне бикләп керә, әни ачык калдыра тагын. Әни чыга да, әтинең йоклаганын көтеп, ишекне ачык калдыра. Бу бара, тагын ачык, ачык калдыра. Яба теге. Шулай иттереп, мин әкрен генә керәм. Ә кайвакытны ишек ябык була. Ишек ябык була. Бер тапкыр хәтерлим, тәрәзәдән кергәнемне, тәрәзәне ачык калдырган әни. Мин йөрим инде тәрәзәләрдән, бөтенесеннән, кайсыннан керергә була. Кыш бит, ә аяк эзе кала. Тәрәзәне ачтым, тәрәзә төбендә бутылка белән э, керосин тора. Керосин бутылка ава, керосин э, түгелә. Кереп әкрен генә шайтып шым гына яттым инде. Ә икенче көндә әтте бирде миңа. Мин аны аңлыйм хәзер. Аңлыйм. Ә, артист булырга, укырга китергә рөхсәт бирмәде. Аңлыйм мин аны хәзер. Ул вакытта мин аңлап бетерми идем. Э, ул вакытта күңел белән теге нитәсең инде. Э, протест. Но аны хәзер мин аны аңлыйм. Мин, мин үзем дә хәзер балаларыма, оныкларыма артист булыгыз дип берсенә дә әйткәнем юк. микән егете, кемдә икән өмете? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Безнең авыл басуы сулары агып тора. Безнең авыл басуының сулары агып тора. Авыл кызы эштә пешкән, битләре янып тора. Авыл кызы эштә пешкән, битләре янып тора. Их, чибәр кыз икән, кемгә бирербез икән? Их, чибәр кыз икән, кемгә бирербез икән? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Сезнең чибәр микән? Безнең чибәр микән? Сезнең чибәр микән? Безнең чибәр микән? Безнең кызлар җиңәр микән? Егетләр җиңәр микән? Безнең кызлар җиңәр микән? Егетләр җиңәр микән? Их, чибәр кыз икән, кемгә бирербез икән? Их, чибәр кыз икән, кемгә бирербез икән? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Их, чибәр кыз икән, кемгә бирербез икән? Их, чибәр кыз икән, кемгә бирербез икән? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Уңган микән егете, кемдә икән өмете? Тәрәз ачып җимнәр чәчтем, атагыз кышкайларым. Кайгы хәсрәтләр күрмичә яшәгез, дускайларым. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Әлдә ярый сез дуслар бар, күңелне юатырга. 14 яшеннән сыер савучы булып эшли Гөлзада. Кичке мәктәпне тәмамлый. Аннары Казанда ветеринария институтын тәмамлап, Үзбәкстанга кошчылык фабрикасына эшкә җибәрелә. Ул шулай мәңге. Инде җырчы булу теләге онытылды, бетте кебек. Әмма юк. Бу әле Гөлзаданың җыр сәнгатенә тәҗрибә туплап, дөнья күреп килә торган юлында бер кыска тукталыш кына. Ташкент театр институтының режиссерлык бүлегенә укырга керә. Драма түгәрәген җитәкли башлый. 6 ел ире Риф Сафиуллинны Татарстан белән Башкортстанга кертмиләр. Аның белән бергә татар яшәгән бөтен почмакны айкап чыгалар. Көне төне юлда. Әмма яшьлек яшьлек инде ул. Авырлыкларга җиңел генә бирешмисең. Ә йөрәгеңдә мәхәббәт уты янганда бигрәк тә. Сөюдән баш әйләнгән, күңел күккә ашкан вакыт ул. Әмма бу сынау сыналу вакыты да. Сайрашып кошлар, яшьлек назласын, җыр белән ярын, шатланып яшиек якын дусларым. Ә юл газабы, гүр газабы дигән борынгылар. Салкыннарда, ул бураннарда калулар, ул Оренбур далаларында калулар. Бер вакытны автобусыбыз туктады, буран, бензин бетте. Без чыктык ирем белән, баланы утырттым капотка, кызыма бер 6-7 яшьләр. Чыктым, чыктык, берәр машина килми микән, нәрсә килми микән дип. Автобус теге самый захудалый ул вакытта. Хәзер мин аның маркасын да хәтерләмим. Ул культура бүлекләренә бирәләр иде шундый автобусларны. Ул беткән машиналар инде. Шуннан бер СК тракторы үтеп бара. Эх, мин әйтәм, әйдә, туктатыйк моны. Бу безне хәзер алып чыгар, тартыр. Бензин юк, машина, автобус нитте, теге батты инде, буран бит. СК тракторы туктады, сөйләштек моның белән. Урыс инде, әлбәттә, уговаривать итәбез. Пожалуйста, безне алып чык. Без бит өшибез хәзер, монда автобус тулган кеше. Юк, алмады. Алмады, китеп барды. Юк ди. Не могу. Без киттек хәзер ирем белән авылга. Җыяу киттек. Эзлибез хәзер монда бер авылга барып, шуннан трактор алып килү турында хыялланабыз. Һәр киттек барабыз юлдан, юл каты. Юлның катысын югалттык. Теге без юлдан чыкканбыз уже. Кая барганны да белгән юк. Чөнки анда авыл аралары бездәге шикелле 3 километр, 5 километр түгел. Анда 20-шәр километр, 30 километр авыл аралары бик ни. Шуннан бер 3 чакрым киткәннән соң мин әйтәм, Риф, әйдә кайтыйк, баланы алыйк. Баланы да алып китик. Ну инде бит ничек ди хәзер. Мин әйтәм, әйдә кайтыйк. Бала нитә? Куркам. Ул автобуста калды. Баланы автобуста капот өстенә утыртып калдырдык. Эштә. Мин әйтәм, ул өшер, куркам баланы өшер дип. Мин әйтәм, кайтыйк әйдә, баланы да алыйк. Кайтып, шунда баланы алып, аны кофрга тыктык та, ирем аркасына кофрга менә итеп, итеп бәйләп, аны утыртты да, и киттек. Киттек, уже таң атканчы бардык. Таң ата башлады, и бер авылга барып җиттек. Ә юлда, юлда ничек? Шунысы кызык. Утлар күренә. Әле бит төн, караңгы. Теге э, кар, буран улый. Утлар күренә. И без шул утларга барабыз. Утлар дигәнебез ул бүре көтүе булып чыкты. Менә каршыбызга килеп терәлде бүре көтүе. Зур көтү. Анда ни, ничә бүре булгандыр белмим. Менә күзгә күз килеп терәлдек менә шулай. Без торабыз, ул тора, алар торалар. Нәрсә эшләргә дә белмим. Эчемнән, эчемнән укыйм, дога укыйм. Дога укыйм. Менә ничек мин Аллага ышанмаска тиеш? Дога укым. Шул бүре бүренең башлыгыдыр инде күрәсең. Иң алда бер зур бүре малай борылып китеп барды. Көтүне алып китте. Безгә тимәде. Шуннан без киттек. Таң ата башлады. Бер авылга барып җиттек, урыс авылы. Шуннан безне шул кешеләр, ирем шула, шунда бала белән калдырды. Без диттек, э, безне теге самогоннар белән удылар, ниттеләр, эчерделәр безгә. Безне мич башына менгереп яткырдылар. Өстебезгә толыплар ябып, ә ирем шул хуҗа белән киттеләр трактор артыннан, трактор алып, тегендә барып, алып барып, э, теге балаларны шул автобусны чыгардылар. Автобусны сөйрәтеп алып килделәр бу авылга. Ә, э, балаларның, анда балалар дим инде, яшь егетләр. Алар Уфадан иде. Э, музыкантларыбыз безнең Уфадан иде. Шәп музыкантлар. Акыллылар иде шундый. Бер икесе урыс иде аралары. Болай татар балалары. Шуннан тегеләрнең кайсының аяк бармагы э, өшегән, кайсының борны өше инде өшегән, кайсының колак өшегән. Консерваториягә алмыйлар аны. Керер өчен мөмкинлекләре бар, әмма мәдәният министрлыгыннан рөхсәт кәгазе юк. Рөхсәт кәгазен бирмиләр аңа. Шулай да Гөлзада Зөләйха Хисмәтуллинадан дәресләр ала. Укытучысы аңа бернигә карамый җырларга, рәхәтләнеп җырларга куша. Миңа бүген сагыш җиле тигән, Көйсезлектән иреннәрем. Аннары Гөлзада Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова белән бер бригадада эшли башлый. Күргәнегезчә, язмыш укытучыларын каршысына чыгарып тора аның. Алырга киләм. Саргайтса да, сынаса да язмыш. Язмыш хаталары миңа таныш. Концерт Гөлзада Сафиуллина эшчәнлегенең бер юнәлеше генә. Тагын бер мөһим хезмәте аның студия. Җыр гына түгел, халыкның рухи хәзинәсен яздыру өчен куллана ул аны. Коръән тәфсирен яздыру идеясе. Аны Рамил хәзрәт Юныс белән тормышка ашырып, 13 кассета чыгару ул вакытта зур яңалык була. Халыкка Коръәнне аңлатуның омтылышы бу. Ә мөнәҗәтләр пластинкасын әле рөхсәт булмаган заманда төнлә качып яздыра Гөлзада. Саксык бәете, Кыйссаи Йосыф. Инде кат-кат укудан, кулдан кулга йөрүдән таушалып беткән бу китапларны халык тастымалга төреп саклаган. Кечкенәдән шушы кадерле бәет мөнәҗәтләргә хөрмәтне, яратуны күреп, тоеп үскән Гөлзада авылларда гастрольдә йөргәндә борынгы җырлар, мөнәҗәтләрне магнитофонга яздыра башлый. Татар яшәгән җирдә нинди энҗе таба, аны Казанга алып кайта. Америкага баргач тапкан җыр да шуның бер мисалы. Студиясендә Салих Сәйдәшев, Фәтхрахман Әхмәдиев кебек шәхесләребезнең әсәрләрен туплап яздыра Гөлзада. Үз заманының шагыйрьләрен яздыра. Кырым шагыйрьләренең кайчандыр тыелган шигырьләрен Казанга алып кайтып, тәрҗемә иттерә. Аннары язмасын чыгара. Бар хезмәте татарны берләштерүгә юнәлгән. Сөембикә варислары фестивале моның ачык дәлиле. Җирдә мәңге яшәр халык без, һәй, татарлар, һәй, татарлар, яшен булып яшьнәр халык без, һәй, татарлар, һәй, татарлар. Бөтен дөнья балалары барчагыз да, Ач ялангач булсагыз да, арсагыз да, Сез тыңлагыз безнең татар балаларын, Сезгә дигән теләкләре бар алларының. Шуны җырлап, шәһәр буйлап барабыз. Э, анда диңгез ярында э, бар, әни, э, теге һәйкәл салынган депортацияләнгән татарлар, Кырым татарларына багышланган, анда алар күпме кеше үлгән, шуларның исем фамилияләре язып куелган шундый, шундый бер һәйкәл бар. Һәм шунда анда язылган: Син алмасаң, ни Ялта бар, ни диңгез бар, ни ада, син алмасаң, газиз халкым, нигә кирәк бу дөнья? Шуннан бу Байбулат шигырь сөйли, мәрсияне, Такташның мәрсиясен. Ул аны анда тагын әле Коръәннән сүзләрне кертеп ниткәннәр алар, ясаганнар. Аны тулыландырып, шундый иттереп ул аны камил, шундый матур иттереп ясаган. Һәм ул анда нәрсә? Сез кайда идегез? Менә бу сарайлар, алтын сарайлар җимерелде. Болар җимерелгәндә э, э, батырлар үлде, батырлар үлгәндә сез кайда идегез дип менә шулай иттереп әйтә Анда, анда түзәрлек түгел. Нишләргә? Миңа һәр бер атна калды фестиваль башланырга, акча табырга кирәк. Шуннан тагын инде мин әйтәм, эй, минем ярдәмчем шул бер Аллаһ Тәгалә генә. Йөзләр, йөзләп хатлар яздым. Бер кем бер тиен акча бирүче булмады. Бер урыс кешесе кесәсеннән бер мең сум акча менә шулай итеп чыгарып бирде. Бер урыс кешесе. Бер онтасым юк. Шуннан соң мин әйтәм, эй, минем Аллаһ Тәгаләм бар бит әле. Ул бит минем иң зур терәгем. Төне буе укып, намаз укып, җылый-җылый, мин әйтәм, эй, Раббым, мин синнән бүтән акча сорамас идем, болай иттереп мин әйтәм, бу шушы фестивальне үткәрергә генә миңа ярдәм ит инде. Шулай иттереп җылап сорадым. Икенче көн иртә белән шалтырата бер кеше. Минем бар иде элек студиям. Ул э, Киров районында э, бер ташландык бина, шул бинаны алып, шуны ремонтлап чыккан идем. Ул э, зур бина иде, 400 квадратный метр. Шуны аннары арендага биргән идем. Бу бу студияне төзи башлагач, шул кеше шалтырата. Гөлзада ханым, сатасызмы, юкмы инде бу? Мин сатырга теләгән идем инде аны. Күптән теләгән идем сатырга. Әмма ләкин ул бик арзан гына бәя куйды да инде. Арзанга бәя сатасы килми. Бер 10 ел шулай сатылмады ул. Шуннан бу бер 10 ел шалтыратмаган кеше миңа шалтырата. Нитәсезме ди, сатасызмы ди. Мин әйтәм, сатам. Давай, 1 миллион акча сал кесәңә и кил. Бүген үк срочно кил. Калганын килгәч сөйләшербез. Моңа аңлаттым, мин әйтәм, менә шундый шундый хәл, фестивальне үткәрергә кирәк. Ә калгач, мин әйтәм, документларны оформлять итербез, итербез, давай. Шулай итеп, 1 миллионны алдым да, киттем тегендә Кырымга. Шулай итеп фестивальне үткәрдем, шундый иттереп. Җыр аша үз тарихыңны тану ул Сөембикә варислары. Хәер, анда җыр гына түгел, һәр өлкәдән гыйлем бирә торган дәресләр дә үткәрелә торган була. Иң беренче сүзем булды. Хөсетлек хисен без монда җиңәргә тиеш. Менә хөсетлек хисе ул һәр кешедә дә бар. Әмма ләкин нәрсәдән ул килә? Мин шуны аңлаттым балаларга. Хөсетлек хисе килә тар күңеллектән. Ә тар күңелле була кем? Кем үзенең кем икәнен белми, аның талантының Алладан икәнен белми. Талант бит ул Алладан. Ул берәүгә менә мондый талант бирә, башка кешегә мондыйны бирә. Берәүгә бу өлкәдә, берәүгә бер өлкәдә. Төрле кешегә һәм бөтен кешедә дә талант бар. Без ул миңа бик булышты иң беренче. Мин как раз армиядән кайткан вакыты э, Эштә югы 90 елларны үзегез беләсез инде анда шундый ни. Гүзәл апа миңа булышты, инструмент алып бирде иң беренче. Э, музыкант музыкантка инструмент кирәк бит. Шуннан эшләп киттек и менә шушы вакытка хәтле бергә. Безнең двигатель Гүзәл апа. Ул бөтен нәрсәне оештыра, без ничек кирәк шуны э, булышабыз. Гөлза апаның гомер буена көрәш инде. Көрәшә татар милләт милләт өчен, татар теле өчен. Менә бу Әй татарлар дигән җырны Искәндәр язды музыкасын. Искәндәр э, ул минем студиямне тулаемы белән алып бара. Ул монда Аның белән иң беренче әле теге концертлар э, концертлар биреп кенә калу түгел, иң беренче э, аранжировкалар ясап. Минем бөтен җырларыма аранжировкаларны ясаучы кеше ул. Әйкин Төрки даласы да шулай ук менә э, чыккан. Ул сизә инде, сизә ул. Ул бала Аллаһ Тәгаләдән аңа әйтәм бит бирелгән таланты. Иң күренеклесе безнең Сөембикә ханым дип әйттем инде, Гөлзада ханым дип әйтер идем. Э, чөнки ул образлар икесе дә бик якын. Аның ниндидер менә әле кешелек, киң карашлылык, менә җылылыгы үзенә таләп итеп тора. Мин генә түгел, без бөтен гаиләбез белән шундый яратабыз Гөлзада ханымны. Гөлзада ханым, э, әлбәттә, ул э, бик талантлы оештыручы да. Ул ничектер барысын исәптә тота, күрә белә, инде алдан ук нәтиҗәләрен дә хәтта чамалый. Шуңа күрә менә ул тәкъдим иткән иде, әйтик, Төркиягә фестивальгә бару турында. Без Тиз генә җыелып бардык һәм дә бик уңдык. Э, чөнки э, тамашачы да безне бик җылы кабул итте. Э, ә безнең белән барган балалар, алар башка булып кайттылар. Чөнки ул теге чит илләрне күрү генә түгел, әле ул бер зур тәрбия чарасы да булды. Гөлзада апа белән мин 2000 елда таныштым. Мин әле Бала буларак, Сөембикә варислары фестивалендә катнашучы буларак бардым Кырымга. Һәм, әлбәттә инде, Гөлзада апа белән танышу минем өчен ул бик зур бәхет, бик зур шатлык. Мин аның белән бик горурланам. Ул минем өчен шундый хатын-кыз буларак мисал. Чөнки беренче чиратта ул Сөембикә варислары фестивале миңа калса бик уникаль проект. Андый проектлар менә бүгенге көндә юк. Бөтен дөньяда сибелеп яшәүче, сәләтле татар балаларын берләштерүче фестиваль булды ул. Һәм, әлбәттә, әлеге хатирәләрне менә искә төшерсәң, чыннан да искиткеч фестиваль булды. Һәм, дөресен әйткәндә, бүгенге көндә дә менә шул елларда катнашучылар белән без элемтәдә. Алар инде бүгенге көндә күбесе шундый Мәшһүр җырчылар булып беттеләр, күренекле сәнгать эшлеклеләре, атказанган артистлар. Һәм инде бу тагын бер кат шушы фестивальнең дәрәҗәсе турында әйтә. Дөрес милли хисләр туды, чөнки менә без татарлар, без күп, без сәләтле, без бөтен дөньяда сибелеп яшибез. Аннары соң фестиваль тәмамлангач, ел дәверендә ул безне, күбебезне үзенең өенә чакырып, тәмле чәйләр, тәмле ашлар белән сыйлап, әйе, тагын аралашып, араларны өзмәде. Һәм бу, әлбәттә, миңа калса, бик кыйммәтле, әйе. Өчен, халкымны яклар өчен, ватанны саклар өчен, антымны хаклар өчен, бер йодрыкка төннәлик, бер йодрыкка төннәлик. Ай ду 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 ду, ай ду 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 ду. Ай ду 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 ду, ай ду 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 ду. Ширинем бүген хәзер укый Америкада музыка терапия дигән ни буенча укый, тавыш белән дәвалау, чөнки галимнәр аның шул Америкадагы галимнәр теге урысча әйтсәм признали тавышының дәвалау сәләтенә ия икәнен һәм аны бер сүзсез алдылар, һәм ул монда да уйнап, гитарада да уйнап, шулай иттереп ул дәвалый хәзер, укый, менә быел бетерә, иншалла, иншалла. Әмма мин аны, тавышы матур, тембр матур, әмма мин аны күкрәктән тавышы чыга, шундый матур тавышлы. Сөембикә варисларында үсте, нитеп җырлап үсте. Әмма мин аны беркайчан да беренче урын бирмәдем, бирдертмәдем. Теге нитмәсен әле, теге йолдыз чире булмасын, мин җырчы булам дигән уй булмасын дип, мин аны гел саклап килдем менә шулай. Бер елны гына өченче урынны мин аңа бирдерттем. Аннары университетка керде, социология. Социологиядә укый һәм ГИТИСка керде. Ул теге Созвездиедә, Йолдызлыкта беренче урын алды, лауреат булды. Шуннан соң гына ул миңа әйтә, Дәвәни, син бит миңа беркайчан да беренче урынны бирмәдең Сөембикә вальслары фестивалендә. Ә мин жюри рәисе. Мин аны сакладым. Мин аңлап сакладым аны. Аның өчен бик мөһим булды без татарча шигырьләр белергә, Тукай, Җәлилне белергә. Аның миллион проектлар, миллион эше булса да, ул барыбер безнең белән утырып шигырь ятлады. Мәсәлән, тикшерде безнең бу шигырьне белүне. Безгә 5-6 яшь булганда, мәктәптәге беренче сыйныфларда укыганда, аңа бик мөһим иде. Менә безнең менә бу яктан ниндидер үсешебез. Уникаль шәхес дип әйтергә була, һәм инде аны төрле яктан карасаң, аны ниндидер шундый бер сәбәбен табырга авыр. Ләкин бәлки аның ниндидер үзенең ихтыяр көче шундый эчендәге булган максатчан булуы, бәлки ул инде шундый төп сыйфат, шуңа күрә инде башка ниндидер башка сыйфатлар да шуннан үсеп килә. Аның берәр, берәр нинди булса да фикер килсә башына, хәзер инде ул аны эшли башласа, аны туктата алмыйсың 100% һәм беркем туктата алмый, ул үзе дә туктата алмый, теләсә дә уже туктамый ул. Ләкин бу аның шундый сыйфаты, ул инде шундый көчле двигатель дип әйтик. Гөлзада Сафиуллина Тукайның сүзләрен бераз үзгәртеп әйткәндә, коеп куйган җырчы гына түгел, ул безнең татар дөньясында үзенең урыны, үзенең роле булган җәмәгать эшлеклесе дә. Ул яшь чагында ук шундый иде. Мин аның белән 80 еллар башында таныштым. Әле студент вакытта ук Фәннур Сафин мәрхүм безнең шагыйребез таныштырган иде. Чөнки алар ул вакытта бик тыгыз хезмәттәшлек итәләр иде. Фәннур Сафин, Риф Гатауллин һәм Гөлзада Сафиуллина. Фәннур абый инде шигырь, җыр сүзләре яза. Кейін Риф Гатауллин җырлый, Гөлзада Сафиуллина, хәтта алар дуэтлар да җырлыйлар иде әле икәү. Шул вакытта ук минем күңелдә ул бик кереп калган күңелгә ут борчасы кебек шундый теге җитез, елгыр, кайнап тора торган кеше булып Гөлзада апа. Ул, Әлбәттә, менә ул вакытта да, соңрак та нинди милли чаралар булмасын, һәрвакыт килеп җитә, үзенең сүзен әйтә һәм бик шәп сөйли дә бит әле, ул бит җырчы гына түгел, ул сүз остасы да. Аннан соң да без, әлбәттә, аның белән аралаштык, мин аның студиясендә дә булганым бар. Әле күптән түгел, өченче ел Кырымда Чехов укулары булган иде, Ялта шәһәрендә, мин аның өендә дә булдым. Анда да ул мине шаккаттырды. Аның янына бөтен безнең теге милләттәшләр җыелып килде. Безне каршы алу вакытында инде. Шуннан соң Ялта урамында бернинди кыенсынмыйча татар җырын җырлап җибәрде ул. Һәм бүтән халыклар да килеп шунда кушылды. Карап торалар, шаккатып, нәрсә бу дип. Кырым татарлары белән дә аның анда хезмәттәшлеге бик тыгыз. Мәгълүм ки, ул бит инде анда Кырымда Сөембикә варислары дигән фестиваль үткәрә башлаган иде. Ул шактый еллар барды да, кызганыч, хәзер юк. Әлбәттә, аңа ярдәм итәргә кирәктер дип уйлыйм мин, Татарстан хөкүмәте дә, чөнки талантлы балаларны фестивале Кырымга алып бару, анда Кырым татарлары, безнең кардәшләр белән аралаштыру, ул, әлбәттә, бик зур эш. Без менә шул киләбез дә, Гомер буе менә шушыны җыябыз, менә шушы изгелекләрне яки яманлыкларны җыябыз, аның һәммәсенең үз савыты, аның савыты бөтенесе безнең җаныбызда. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә, җан Аллаһ Тәгаләдән, ни өчен ул турыда сорарга кушмаган? Нәрсә ул җан? Без бит белмибез аны барыбер. Ничек кенә нитсәк тә без аны белмибез. Минем бөтен нием шул иде. Нәрсә ул? Нәрсә ул? Кайда ул? Менә шуннан соң менә без шунда аны туплыйбыз икән. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга китерә. Мин реинкарнациягә ышанам. Адәм баласы бу дөньяга бер генә тапкыр килми. Монда 100 тапкыр да, 1000 тапкыр да килүе мөмкин, ихтимал. Һәм мин аны э, ул турыда Коръәндә дә язылган, әмма ләкин аны әйтмиләр генә, әйтмиләр генә. О, язылган ул. Анда бит әйткән, әгәр дә сез менә мин кушканча яшәмәсәгез, мин минем шушы ниләремне үтәмәсәгез, э, мин сезне үтерәм, аннан соң мин сезне дуңгыз итеп тудырам дигән. Шундый ниләр бар, шундый җирләр бар. Уйланган кешегә анда бик күп нәрсәләргә э, җавап бар. Мөдәррис Әгъләмнең аңа багышланган шигыре искә төшә. Ул үзешчәнлек белән үз эшчәнлекне икесен ике нәрсә дип саный. Үзешчәнлек үзе талант, тик шул гына алып чыга баш бирмәгән бәндәләрне олы сәнгать дөньясына. Халык белән бергә булу үз эшчәнлек, шуны инкар итүчеләр үз эшчәнлек дип язган Мөдәррис Әгъләм. Бу чыннан да шулай, Гөлзада Сафиуллина һәрвакыт үзенең иҗаты белән безнең халык күңелендә һәм менә шушы халык белән бергә булуы, һәрвакыт халык арасында булуы, үзенең моңнары белән безне сөендерүе, әлбәттә, киләчәктә дә безнең яшь буынны да куандырыр. Минем әле бик зур хыялым бар. Иншалла, мин менә бу студиямне шуның өчен төзедем. Татар музыка сәнгатенең музеен төзү. Татар музыка сәнгате музее. Анда әдәбияты да, э, башка башка өлкәләрдә, анда теге инструменталь музыка да, анда җыр, э, җыр да, шигърият тә анда бөтенесен мин аларны туплап барам, тупланды бик күп минем фонотекамда бик күп, бик күп э, шагыйрьләрнең, язучыларның тавышлары, тере тавышлары, алар инде юк бу дөньяда. Шул ук Зөлфәт э, һәм башка бик күп э, Сибгат абыйлар, бик күп, бик күпләрнең. Һәм шушында китереп балаларны, мәктәп балаларын, аларга дәрес бирергә. Тәрбия, тәрбия үзәге Үзәк төзү, менә шундый үзәк. Минем бу нем, зур хыялым, бурычым, һәм мин аны эшләп китәргә тиеш. Кечкенә чакта мин табиб булып уйнап, балаларның күзләренә су сала идем, ди Гөлзада Сафиуллина. Дәвалап, шифа табып, тирә-юнен гармонияле итү теләгеннән бу. Ул бүген дә шифа өләшә, дөньяның матурлыгын ача кешеләргә. Рухы нык аның. Һәр хезмәте, һәр омтылышы тирән уйлануларыннан туа. Ул үз халкының тарихына тоташкан. Тарихын акылы гына түгел, йөрәге белән тоючы шәхес. Көчле шәхес. Аның белән булганда без дә көчле. Яшен булып яшьнәр халык без, һәй, татарлар!